Birinci birim. Таблицадағы boş орыннарны тутырыгыз. Сезгә терминнар бирелгән, аңлатмаларны язарга кирәк. Дөрес җаваплар. Илот грекчә басып алынганнар дигәнне аңлата. Патша Грециядә гаскәр белән җитәкчелек итүче. Лаконияле сөйләм кыска, тапкыр, төгәл җавап бирү. Икенче бирем. Җитешмәгән сүзләрне языгыз. Текстның астында сезгә сүзләр тәкъдим итә, boş урыннарга шуларны куярга кирәк. Дөрес җавап. Спартага чит илләрдән килүче булмаган. Биредә бер нәрсә дә сатмаганнар. Сакланырлык нәрсә булмаган. Шәһәрдә матур биналар төзелгән. Ташсыннар ясалган. Спартада яшәүчеләрне башкаларның тормышына кызыкмасыннар дип чит илләргә чыгудан тыйганнар. Өченче бирем. Дөрес җавапларны сайлагыз. Дөрес җаваплар. Спарталыларга сәүдә һәм һөнәрләр белән шөгыльләнү тыелган. Малайларны авырлыкка түзәргә өйрәткәннәр. 7 яше тулган малайларны ата-аналарыннан алып отрядларга биргәннәр. Дүртенче бирем. Борынгы Спарта тәрбиясен хәтерегезгә төшерегез. Ул булай башлана. 7 яше тулган малайларны ата-аналарыннан алып отрядларга биргәннәр. Алар анда текстны сезгә дәвам итәргә. Малайларның тәрбиясе ничек барган? Анда аларны кем тәрбияләгән? Хикәя төзергә. Хикәя төзү өчен сезгә рәсемнәр тәкъдим ителә. Аларны файдалана аласыз. Укучылар, бүгенге темабыз сезгә кызыклы булгандыр дип уйлыйм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.